Сәлам достар, хәзер мин һүзгә күрәтәм, нисек Tor браузер белән шөгыльләнергә. Әйдәгез күрәтәм, нимәгә ул кирәк. Мәсәлән, моны безнең браузер Google Chrome. Безгә кирәк төрле сайтларга барырга. Мәсәлән, routracker.org. Монда төрле торрентлар һаудылар, әмма ләкин без монда барырга алмайбыз. Чөнки ул бу сайт ябылган. Әйдәгез карайык икенче урын linkedin.org. Бу яхшы сайт, эш табыр өчен төрле икенче дәүләтләрдә. Бу сайтта ябылган, Роскомнадзор уны япкан. Күрәһегез, linkedin.org ябылган. Шуңа без монда барырга алмайбыз. Нимә эшләргә? Безгә кирәк булыр Tor дигән браузер. torproject.org дигән сайтка барабыз да. Монда download Tor дигән хатынма бар. Монда бер тапкыр басабыз. Һәм монда басабыз. Моны скачивание, downloading башланды. Моны мин украинскә каршы белмәйм, нисек әйтергә. Скачивание башкортса шуга инглизчә downloading дип була. Атала. Ушы файлды асабыз да. Һәм монда уны асырга дип басабыз. Телде хайлайык, урыс тел бергә кирәкмәй, безгә инглиз теле кирәк. Инглиз теле яхшырак булыр. Монда башкорт теле укырга каршы юк. Шуга инглиз телде хайларга була. Окей дип ядабыз да һәм install дип басабыз. Һәм көтәбез. Монда ул хәзер була. Әзрәккә көтәргә кирәк. Серле әйберләр, төрле кирәк сайтларга барыр өчен бу браузер бик файдалы. Монда галочканы безгә куярга кирәкмәй. Шунда, теләк булса куйгыз, finish дип языйк, басабыз. Менә ул Tor браузер, менә ул ярлык start Tor браузер дип язылган. Монда басабыз да һәм хәзер Tor браузер була. Асыла. Әдәкенә көтәргә кирәк. Менә. Әдәгез басайык connect дип бастык. Һәм әдрәккәнә көтәбез. Бу браузер ул безнең IP адресты икенче эшләй. Без ул күрәтә без Россиядә түгел дип, төрле икенче дәүләтләрдә. Шуңа күрә без төрле сайтларда, Россиядә ябылган сайтларда асырга алабыз. Менә бу сайт Tor браузер асылды. Әйдәгез монда ядабыз. routracker.org. Яздык. Һәм нимә? Һәм вуаля. Бу сайт асылган. Монда регистрация, фото эшләргә алабыз һәм төрле торрентларда алырга, төрле кино һәм икенче әйберләрдә алырга мондан алабыз. Мәсәлән, linkedin.org.com. linkedin.com. Ул асылырга тиеш Tor браузерда. Tor браузерда ул асыла. Менә ул. Асылды, нимә яхшы битеп күрәтә. Монда ул асылманы. Монда linkedin.org.com дип язабыз да, монда ул асылмай. Шу Google Chrome. Google Chrome'да без әйдәгез минем IP адресты тикшерәйек, toip.ru дигән сайтка барабыз да, һәм безнең IP адресты күрергә була. Менә ул Россия Федерацияһы, Мәскәү дип язылган монда. LinkedIn браузердан бу сайтка баргас. Без күрәбез, без икенче дәүләттә, без Россиядә түгел. Ул күрһәтә без Нидерланды дип. Голландия, Нидерланды, Netherlands. Һәм безнең браузер Firefox дип күрһәтә. Безнең IP адрес икенче дип. Шуга бу Tor ул безгә рөхсәт итә төрле шулай сайтларга барырга. Һәм тагын бер әйбер, монда һез күрергә аласыз. Менә ошо браузердан ул бара ошо IP адреска, адактан ошо IP адреска, адактан ошо IP адреска, адактан интернетканы. Шулай бара. Ул луковая система дип атала урысса. Onion, лук дип. Хуган
Onion Wuk. Wuku урысса, Хуган ул башкортса, һәм Onion ул инглиз телдә. Шулай система монда эшләй. Тагын бер мәртәбә. Шулай. Һәм бу сайт өчен ул яңа identity эшләй. Новая идентичность. Моны хәзер хәт күрәһегез, ул Сейшел утрау. Сейшел утраудан без менә монда сыктык. Сейшельские острова. Сейшелс. Бик кызык кына, бик яхшы браузер. Шуга шөгыльләнегез. Бу браузер турында белегез. Уны флешкага копировать итәргә була. Һәм флешкадан йөрергә була. Ошо браузер менән интернетка сыгырга кирәк булса, флешка ята, һәм даже компьютерда хәден ятмай, һәм беркем дә белмәй, хәден шул браузер компьютерда бар дип, чөнки ул юк, ул флешкага куелган. https torproject.org. Менә ошо хатынманы мин описаниега, бу видеога описаниега була. Ну, белегез бу адреста. Кирәк булыр. Киләсәктә мин уйлыйм, бу адресты Роскомнадзор заблокировать итәсәк, шуга вакыт бар хәзер. Тидрәк бу адресты Tor дигән браузерда алыгыз. Киләсәктә ул кирәк була. Мәсәлән, киләсәктә Facebook'ты заблокировать итәргә теләйләр Роскомнадзордан кешеләр. Һәм Tor браузердан аша Facebook'ка барырга була. Нашулай. Белегез, шөгыльләнегез. Һезгә уңышлар теләйм. Һау булыгыз.